Неправы. Хаклы түгел. Хаклы түгел. Хаклы түгел дип әйтәбез. Татар теле шул кадәр аһәңле, нәфис, Тукай да юкка гына и матур тел димәгән. Ялчыгыт мәчете каршында татар теле курсларына йөрүчеләр әнә шул фикердә. Быел Татарстан дини нәзарәте кысаларында тасыр юбилей уңаеннан республиканың 100 мәчетендә оештырылган әлеге курсларда 1000-нән артык кеше укый. Зәйлеләр дә курсларга хуплап кушылды. Аңа 10 яшьтән 65 яшькә кадәр булган укучылар, студентлар, хуҗабикәләр, пенсионерлар йөри. Араларында телне яңа өйрәнүчеләр, телне үзләштерүне дәвам итүчеләр, иркен сөйләшүчеләр бар. Миңа татар теле кирәк, чөнки бу безнең тамырлар. Күп сүзләр белмидер татарча телләр. Сүзләр хәзер йөренәбез инде аны. Аллаһка шөкер. Наверстать, как упущено. Бала чакта белгәннәрне искә төшерергә, өйрәнергә дип килдем. Максатым балаларым белән татар телендә аралашу. Курска йөрүчеләр, укытучылары Рәфисә ханым Гатия Түлине турында җылы сөйли. Әлбәттә, балалар белән чагыштырганда өлкән кешеләрне татар теленә кызыксынучылары артыграк. Алар үзләренә кызыклы сораулар бирәләр, бер-берсе белән уртаклашалар. Аларда балалар белән чагыштырганда телне югалтмау ихтыяҗы көчлерәк. Әлеге курсларны оештырганда аңа киная белән караучылар да бар иде. Ничегендә шушылай татар кешесе татар телен өйрәнә дә, ахырда диплом бирәләр мәллә дигән кебегрәк көлемсерәк сорау биреп куйдылар. Татар теле, туган телебез динне саклап калды. Бүген исә телебезне саклап калу өчен туган телебез ярдәмгә мохтаҗ. Һәм шуңа да күрә менә мәчетләр шушы изге эштә катнашырга тырышалар. Курсларны мин милли камиллеккә ирешү юл дип саныйм. Килүчеләр татар икәнлекләренә төшенә. Аларда милли горурлык хисе уяна. Милли горурлыгы уянган кеше һичшиксез теле, халкы, тарихы белән кызыксыначак. Татар теле бит дөньяда танылган 14 теленең берсе. Төрле телләрдә сөйләшәбез, төрле кыйтга, континентларда яшибез. Яшәү рәвешебез, гырыф йолаларыбыз, ризык тәгамнарыбыз бик тә төрле. Шуның белән без башкалар өчен кызыклы да. Раббыбыз Коръәндә шуңа күрә танышуыгыз өчен милләтне кавемнәр итеп яратты. Һәм без башка телләр, гырыф-гадәтләрне үз итеп, үз ана телебезне белмәсәк, дөнья халкы каршысында без кем булып саналабыз? Безнең үзенчәлегебез нинди? Уйлап карасаң, бу Аллаһ Тәала Коръәннең таләбе итеп безгә куймыймы? Аллаһ Тәала безгә таләп итеп куймыймы? Шушы бурыч итеп куймыймы шушы нәрсәне? Ана теленә өйрәнү, аны белү һәркемнең үзеннән тора дип исәплим мин. Чөнки мәсәлән, чит илләрдә яшәүче милләттәшләребез арасында ана телен, туган телен, татар телебезне камил белүче кешеләр бик күп. Аларга без сокланабыз. Чит илдә яшәүче татарларга мәктәпләр, курслар юк. Гасырлар дәвамында алар тел, гореф-гадәт, динне саклаганнар бит. Хәтта бездә онытылган Афин һәм Канада татарларында сакланган борынгы җырлар, мөнәҗәтләр бар. Хәзер курслар буенча укулар онлайн оештырыла. Рәзимә Кашапова, Денис Ипатов, Александр Тимофеев, Зәй хәбәрләре.